Алдагы сәламебез Новоспасск бистәсенә аша. Бүген үзенең матур, яшьлек таңында килгән 19 яшьлек туган көнен батыр егет Джумаев Реналь Фәһим улы каршылый. Аны гүзәл гомер бәйрәме белән ихластан әнисе Эльмира Равиловна, әтисе Фәһим Фатихович, бабасы Равил Софиуллович, әбиләре Рабия Адельшевна, Рафика Зиннатулловна, абысы Рамил, тормыш иптәше Иркә, балалары Ранил, Амина, Расил, абасы Эльвира, тормыш иптәше Ленар, балалары Илназ һәм Эмилия кытлылар. Безнең якыныбыз 19 ел элек тәүге авазын дөньяга салган иде. Балабыз тугач, без әти-әнисе шатландык, канатланып йөрдек. Чөнки ул безнең киләчәктә таянычыбыз да, терәгебез дә булыр дип өметләндек. Аны нәселебез дәвамчысы итеп күрдек. Тиешле тәрбия биреп, чын ир-атларча үстерергә тырыштык. Улыбыз мәктәпне тәмамлап, Ульяновск шәһәренең авыл хуҗалыгы университетына укырга керде һәм бүгенге көндә 2нче курс студенты буларак механика факультетында инженер һөнәре үзләштерә. Улыбыз безнең матур сандугач төсле. Бала чактан ук ул нык җырларга ярата. Аның тавышын ишетүчеләр дә хуплыйлар. Ул төрле чараларда катнашып, рәхмәт хатлары, почет грамоталарына ия була. Бер сүз белән әйткәндә, иҗади күңел яши янарда. Кадерле безнең яраткан улыбыз, энебез һәм абыебыз. Бүген сиңа 19 яшь тула. Бу тормышның, гомерләрнең иң дәртле, иң гүзәл мизгеле. Киләчәктә барлык алдыңда куйган хыял максатларыңа ирешеп, тормышыңда тынычлык, бәрәкәт тантана итеп яшәргә насыйплар кылсын. Бар эшеңдә казанышларың биек булсын. Онытма, төрле чакта да сиңа терәк булып торырга без әзер улыбыз. 19 тула бүген иң якын кешебезгә. Шуңа күрә микән әле шатлыклы бүген безгә. Дәртле һәм канатлы чагың, дирләп кенә яшисе, бу дөньядан ямен табып, тәмен татып яшнисе. Синең белән гомер буе булсак иде бәхетле, ясын 100гә кадәр яшәп тойырга ла рәхәтне. Син газизул, батыр егет, иң кадерле эне дә, ышанычлы туган һәм дус, бар сыйфат бер кешедә. Юлларыңда синең зинһар киртәләр очрамасын, бәла-каза, кайгы-хәсрәт өебезне тапмасын. Кытлап туган көнең белән олы бәхет телибез. Синнән дә якынрак кеше безнең өчен юк дибез. Кадерле Реналь, матур туган көнең кытлы булсын. Алдагы җырны рәхәтләнеп тыңла әле. Егет идем, иллене
Bye.